Хәерле сәгатьтә мөхтәрәм моң сандыгы сәхифәсе тамашачылары, без бүген төрки телле булган Алтай халкының шоор дип исемләнгән музыка уен коралы турында сөйләшербез. Инде без беләбез, шоор уен коралы ул буйлы, тынлы флейтлар семьялыгына керә һәм ул безнең курайга якын уен коралы. Әйдәгез әле бергәләп барлык бу уен коралын чагыштырып китик. Беренчедән, нинди материалдан ясыйлар мондый музыка уен коралын? Әлбәттә, элек-электән үк табигатьтә нинди үләннәр үсә, нәрсә бар, шуннан ясыйлар. Мәсәлән, Алтайда Кымыргай исемле куш үлән үсә, шуннан ясыйлар. Аннан соң ясыйлар балтырганнан, балтырган Алтайда да үсә, бездә Татарстанда да үсә. Ләкин сез уйларсыз, балтырган бит ул агылы үлән дип. Ләкин балтырганның төрлесе була. Агылы үләннәр алар зур-зур булып үсәләр безнең Татарстанда да. Бу үлән белән көрәшәләр. Ләкин агылы булмаган файдалы үләннәр дә бар. Балтырганның төрлесе бар. Менә шушы агылы булмаган үләннән ясыйлар шоор исемле уен коралын. Аннан соң бу уен коралын атыйлар пучки дип. Пучки. Менә мин сезгә үзебезнең курай белән чагыштырып китим әле. Менә бездә Нугай курай дип аталынган уен коралы. Шоорда шундый уен коралы, ләкин аермалар бар. Менә шулай чалкан киселешле булса, менә без күрәбез, шулай тәрзәчеге бар. Тел ярдәмендә тавыш чыгаралар. Икенче башында шулай туры киселешле. Безнең ике телле Нугай курай, мәсәлән, ике тавыш тәрәзәчеге булса, шоорда, мәсәлән, бер тишектә тавыш уйымы да булмый. Бу инде обертон музыка уен коралы пентатоникага киләнелгән. Мондый уен коралы, мәсәлән, бар славяннарда, мондый уен коралында инде бармак ярдәмендә менә шулай итеп тавышны килиләр. Пентатоника корылган. Бу шоорның бер төре булды. Икенче төре, мәсәлән, тигез киселешле шоор. Менә күрәсезме монда? Бу яктан да, икенче ягындан да тигез киселешле уен коралы. Ләкин аның бер ягында 6 тавыш уйымы бар. Тигез киселешле тавыш уйымлылар да бар, һәм шулай чалкан киселешле тавыш уйымлы шоорлар да бар. Күрәсезме, тынлы уен коралы ни кадәр төрле була. Һәм дә инде һәр музыкант үзенә күрә үзенчәлекле музыка чыгара. Инде әйтеп китәсем килә, Алтайдагы ышанулар буенча бу уен коралының тавышын Алтайда яшәгән ияләр бик ярата. Шуңа күрә бу уен коралында ауга чыгыр алдыннан уйныйлар. Әйтәләр, ау уңышлы була дип. Хәзер инде Алтайда яшәп килгән берничә легенданың берсен сөйләп китәсем килә. Бу легенда уен коралының, шоор уен коралының барлыкка килүе турында. Легенда буенча бер егет затлы гаиләдәге кызга гашыйк була, өйләнмәкче була. Ләкин әти-әниләре егетнең гади гаиләдән булу сәбәпле моңа каршы киләләр. Кайгыга баткан егет табигатькә йөрергә китә һәм матур көй ишетә. Бу тавыш шундый тәэсир итә аңа, хәтта егет көйнең кайдан килгәнен эзләргә керешә. Егет якын тирәдә бер тере җан иясендә күрмәгәч, сынган болын үләнендә җил уйнаганын аңлап ала. Тавыш шуннан чыга икән. Егет бу үләнне кисеп ала да өреп карый һәм бераздан ул җил чыгарган тавышларны уйный башлый. Һәм бу уен коралында уйнарга өйрәнә. Ул үзенең сөйгәне янына килә дә үләнгә өреп уйнап җибәрә. Сөйгән кызының гаиләсендә барсы да бу тавышка сокланалар. Хәтта бу егетне үзләренең гаиләсенә кабул итеп, егеткә кызларын бирергә рөхсәт итәләр. Менә шулай егет үзенең сөйгәнен хатынлыкка ала. Алтай халкы уникаль үзенчәлекле шоор исемле уен коралы була. Инде шоор уен коралының тавышында ишетергә вакыттар бездә биредә кунакта ерак
Алтай Республикасынан килгән егет, ул талантлы егет, Чурикенов Әжәр, ул бүген шоорда уйнап күрсәтер. Ул Туюк шоор дип исемләгән уен коралында уйнар. Әйдә, Әжәр, рәхмәт. Ничек сезгә тамашачылар? Ошадымы? Чынында бу уен коралын ишеткәч, Алтай таулары күз алдына килә. Бүгенгә без сәхифәне төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.